Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар халкының нинди дә булса проблемасы калкып чыкса, ул шул мәсьәләне кайгыртып каләмен тибрәтә. Чөнки ул милләт җанлы шәхес. Публицистикада да аның үз юлы, үз карашы бар. Сүзебез Интертат электрон газетасының баш мөхәррире Рәмис Латыйпов турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, Рәмис әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Мин бик шат. Шулай тамашачыларны, барлык тамашачыларны да сәламлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз һәм шушындый мөмкинлек биргән өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Инде алда әйтеп үткәнемчә, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Шуңа күрә, хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз һәм гомумән әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Рәмис әфәнде, безнең хәбәрчебез сезнең хакта сюжет белешмә дә әзерләде. Бергәләп карап үтегәле. Игътибар экранга. Студия безнең кунагы Рәмис Латыйпов, журналист, Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникациялар хезмәткәре. Татар-информ мәгълүмат агентлыгының татар редакциясе, Интертат электрон газетасының Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы, Атна вакыйгалары газетасының баш мөхәррире. Рәмис әфәнде Арча районы егете. Башта Арча педагогия күллиятен, аннары КДУның журфагын тамамлый. Рәмис Латыйпов исеме республикабызның бихисап гәҗит журналлары, телеканаллары һәм рәсми сайтлары белән бәйле. Хәзер ул үзен әдәби мәйданда да сыный. Узган ел Кореев театрында аның пьесасы буенча җырлап яшьлек әсәре сәхнәләштерелде. Бу заман, шундый заман ул бәйгесендә исә җиңүче исеменә лаек булды. Шуннан да бүгенге студиябызның кунагы киң кырлы шәхес Рәмис Латыйпов. Рәмис әфәнде, менә Интертатта сезнең бик матур бер сәхифәгез чыгып бара. Һәм ул теорияләр дип атала. Әлеге сәхифәгез аша без инде сезнең фикерләрегезне беләбез. Бүген инде без мәдәният турындагысына тукталып үтәрбез, шулай бит? Һәм әңгәмәне әлбәттә инде матур яңалыктан башлыйсы килә. Бу көннәрдә сез язучылар берлегенә тәкъдим ителдегез. Ихлас күңелдән котлыйбыз сезне. Барысы да уңышлы булсын. Инде бу чыннан да сезнең тормышыгызда мөһим бер вакыйгадыр. Әйе, әлбәттә, беренчедән карагач мин шул кадәр әйбәт кеше микәнне дип уйлап куйдыгыз, әйме? Уйлап куйдым инде. Бу язучылыкка килгәндә мин күптәннән яза идем инде, һәм миңа тәкъдимнәр дә булды. Берлеккә керергә дип инде. Ләкин ничектер вакыты җитмәгән булгандыр инде, өлгереп җитмәгән булганмындыр, һәм аның бит инде үзенең теге шарты да бар. Ул шарт үтәлмәсә дә искәрмә рәвешендә дә кабул итәргә мөмкин дип әйткәннәр иде минем. Алай да итәсе килмәде инде. Менә анда минем пьеса чыкты бит инде, һәм киләсе атнада Алла бирсә, менә китап чыгарга тиеш Казан улутлары редакциясендә бүтән шартлар да үтәлә дип әйтергә була инде. Әле алмадылар, шуңа күрә теге кот чыгып тора инде, бәлки каршы тавыш бирерләр, кем белә, идарәдә. Без инде барысы да әйбәт булыр дигән өметтә калабыз. Шаяртам инде, әлбәттә, кабул итәрләр дигән өметтә. Менә Интертат турында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Татар телендә иң күп укыла торган веб-сайт буларак ул инде җиңү яулады дип әйтү дөрес булыр, шулай бит? Әйе. Менә бүгенге көндә аның күзәтеп барасызмы? Менә бүгенге көндә ничә кеше укыганлыгын? Менә без аны былтыр теркәдек инде, ел буена аңа уникаль укучы, ягъни инде бер IP адрестан, бер телефоннан дип әйтик инде, бер Wi-Fi-дан кергән кешеләр саны ул 1,390,000 булган. Бу бер ел эченә кергән кешеләр инде. Менә без анда эшли башлаган вакытта теге без уйлаган идек, шулай санап чыгарып та әйтүчеләр булды инде максимум 300,000 дип. Менә 300,000 генә түгел, һәм ул әле дә арта бара. Һәм ул безнеке генә дә түгел, бүтән татар сайтларыныкы да үсештә дип әйтик инде. Бу мине бик куандыра. Менә көненә теге уникаль укучылар турында сүз барганда ул 20,000 тирәсе инде. Менә һәм инде теге укучылар, кирип укучылар санын карасак инде ул 70-80,000 тирәсе дип әйтик инде. Бу гадәти көннәрдә була торган хәл. Кайсыдыр көнне ул билгеле кими, кайсыдыр көнне бик теге артып та китә, әмма шундый безнең даими укучылар бар. Күпчелек билгеле социаль челтәрләрдән керә.
Әмне укучыларыгызны арттыру нисбәтеннән аерым ниндидер махсус эшләр алып барасызмы? Билгеле инде монда бу теге электрон матбугат булгачтан теге газетада минем үземнең газетларда да эшләгәнем булды, язганым булды. Газетларда шундый бер әйбер бар, янда теге бүтән көчне куеп, бүтән редакцияны шулай теге тырышып язылу алдыннан эшләп алалар да, аннан язылу булгач бер теге җиңел сулап алалар. Монда андый хәл мөмкин түгел. Минем һәр вакытта да менә телефон кулымда, иртән теге күзне тырнап ачуда ятып йоклаганчы минем телефон кулда һәм мин һәр вакытта да бүтән яңалыкларында карап барам һәм мин генә түгел, бүтән менә электрон матбугат чараларында эшләүчеләрнең ул шулай бу гадәти вакыйга. Чөнки көн саен хәзер кешеләр шундый заманда яши, менә кичәге вакыйганы хәзер бүген берәүне дә исе китми. Менә шундый заман, әле менә мин укыган идем, теге зур вакыйгаларның да яшәү вакыты 3 көн дип әйтәләр инде, менә бик зур вакыйгаларның да. Һәм шулай икән без үзебез дә күреп торабыз. 3 көннән соң син аны язасың икән, ул берүгә дә кызык түгел, чөнки теге русча әйткәндә повестка дня үзгәрә, көн кадагы вакыйга яңалары чыгып тора, тегесе кызык түгел кешегә. Менә шунысын да миңа калса әйтеп бетәргә кирәктер. Бүгенге көндә инде халык җиңел темаларга өстенлек бирә, шулай бит. Ул да булса инде татар эстрадасы, артистларыбызның шәхси тормышлары, бәлки инде кеше язмышлары темасыдыр бит. Менә үзегезгә килгәндә нинди темаларга ныклап торып, әзерләнеп эшлисез? Кайсы темаларның халык күңеленә якын булуын телисез? Менә ул бик гаҗәп сорау, менә әйтә башласам, бүтән кеше дә аны кайсы вакытны әйтә башлыйлар. Менә шундый җитди, шундый темалар кирәк дип. Билгеле ул менә шул темалар кирәк. Менә мин үзем гомер буе дип әйтим инде, мин бу телеканалда эшләдем бит 6 ел буе. Мин монда икътисади криминал турында эшләдем, коррупция темаларын эшләдем. Бик җитди темалар. Һәм бит дөрестән дә бик җитди темалар. Атнасына теге бер материал булай инде, аны тырышып, изләнеп, шулай изәрлек менә бик күп мәгълүматлар туплап кына эшләп була бит инде. Чөнки кайбер вакытларда бит инде син кешене җинаятьтә гаеплисең булып чыга, урлашуда гаеплисең. Буның инде нәтиҗәләре дә була хокук органнары тарафыннан. Менә шулай дип әйткән кешеләрдә миңа шунсы менә бераз гаҗәбрәк инде, аларга да җиңел темалар кирәк. Бәлки кеше ул теге бездә генә түгел, татарда гына түгел, бөтен дөньяда без шуны күрәбез инде. Кешенең бәлки теге ял итәсе киләдер инде, әмма кайсы вакытны теге кешенең шушы темаларга тайпылганын күрәсең инде. Әмма мин шулай дип уйлыйм үзем. Менә шушы җиңел темалар аша, менә максат шундый, шушындай җиңел темалар аша кешеләрне җитди темаларга тартып кертү. Чөнки мәсәлән, кайбер кеше ул криминал укый. Ул аны яратып укый. Менә бар бездә дә махсуслашкан дип әйтерлек инде сайтлар. Анда ачып карыйсың, анда криминал темасына 3 рубрика булырга мөмкин. Происшествие, криминал тегесе кеше шушыны укый. Менә безнең максатыбыз шундый, кеше бу темаларында татарча укысын, аны менә мәрхүм Илфат Шихапов әйтә, татар телендә укысын бу темаларында, урыс телендәге сайтта утырмасын, татарча укысын, һәм шуңа аралаштырып бирергә була. Тарих, милләт, мәдәният турындагы темаларны ул тегесенә керсен дә, монысында укысын. Һәм менә мин нәрсәне күзәтәм, шулай менә бу җитди темаларында укучылар саны арта. Менә җанисәп вакытында мин үзем дә хәтта гаҗәпләндем. Менә иң укылган тема ул тарих темасы булып чыкты. Менә җанисәп узган елны 2021 елда. Башка еллардан да әле шоу бизнес чыга иде, анда шундыйрак темалар чыга иде. Менә димәк кеше кызыксына, теге темасына кергәч ул монысында укый. Билгеле сүз дә юк. Җиңел темаларны күбрәк кеше укый. Бу бернән дә теге ачышта түгел. Ансын язмасаң тегесенең дә укылышы кими. Менә шундый гаибер тотарга кирәктер инде. Дип уйлыйм. Аңлашылды фикергез. Рәмис әфәнде, менә без сезне бик кыю журналист буларак беләбез бит инде. Менә шулай да еш кына татар журналистикасы бүгенге көндә мискин хәлдә дигән сүзләр ишетергә туры килә. Һәм шул вакытта инде бездәге журналистлар кыю фикерле түгел дип әйтәләр. Менә бу сүзләр белән килешәсезме? Менә мин үзем шулай дип уйлыйм, кешегә батырлыкны берничек тә биреп булмый, һәм кешегә син батыр бул дип әйтеп булмый. Аннан соң безнең халык ул бит менә ничектер теге ул аның менталитетына да бәйле. Без татарны хәйләкәр дип әйтәләр бит инде, ул хәйләкәр һәм күпмедер дәрәҗәдә сакчылдыр да инде, ана кемдер сакчылык дип тә әйтә. Һәр вакытта да теге
кешегә шулай менә сез шундый булыгыз дип кенә әйтеп булмыйм. Һәм менә хәзер бит инде аның дөньясы да үзгә. Хәзерге вакытта бик күп әйберләр бит инде без бер теге карыйбыз да, аха шулай гына икән бу дип уйлап куябыз һәм бик күп кенә темаларны үзебез күреп торабыз, бик күп темалар алар. Юк. Теге заманнарда без бит инде элеккеге заманнарны әйтәйдек, менә шул заманнарда шулай булган дип сөйләйдек инде. Әле интервьюлар алайдык өлкән журналистлардан элек ничек иде ул дип инде. Һәм монда бер яктан шунсы бар, икенче яктан дөрестен дә безнең татар журналистларына үзләрен күрсәтү ул җитми дип уйлыйм мин. Чөнки менә шундый темалар була, менә уйлыйсың инде бу темага бит инде менә әйтергә мөмкин үз сүзегезне дип инде. Юк, менә шулай була, кеше ничектер теге качып калырга тырыша дип әйтим инде ул темалардан. Әйтергә мөмкин булган очракларда да менә ансына мин дә уйлыйм инде, нигә шулай булырга сүзеңне әйтергә мөмкин бит инде дип. Ансы мин дә борчый. Минем ул хакта менә язганым да булды. Мәсәлән, ул теге тел 17нче елда менә тел мәсьәләсе, мәктәпләрдә татар телен укыту мәсьәләсе барган вакытта менә мине бик борчыган иде. Мин анда бер шундый бик ачуланып китеп бер мәкаләдә язып аткан идем шундый. Үземчә чагыштыру китереп инде. Кеше менә шушындый теге теманы татар телен сакларга, татар теле дәресләрен сакларга дигән хатта кешеләрнең беренче чиратта бары тик теге милләт темасының күтәрелмәве мине борчыды. Менә шул хакта иде. Сөйләп китмим инде, монда озынга китәр, укый аласыз, сез аны интернетта бар. Кемгә кирәк шул язмасын һичшиксез табып укыршылай бит. Менә тагын шунда әйтәсе килә, менә сез кайбер вакыт шундый мактап та язасыз, ләкин инде күп очракта сез ничектер тәнкыйтьне беренче урынга куясыз кебек. Бигрәк тә инде сезнең игътибарыгызда безнең театрларыбыз, татар эстрадасы дип әйтергә кирәктер. Менә тәнкыйтегезгә үпкәләүчеләр бармы? Билгеле тәнкыйть кәнфит түгел, әгәр дә кешегә теге тәнкыйть гел ошап торса, ул үзен гел тәнкыйтьләп торыр иде, әмма кеше без күрәбез инде алай түгел, теге мин тәнкыйтьне уңай кабул итәм дигән кешеләрне дә әйтәсең икән, ул тәнкыйтьтән кешенең кәефе кырыла, сүз дә юк. Бөтен кешенең дә шулайдыр. Мин нәрсәгә әйтәм, менә бу минем теге яраткан әйберемдә бар, мәдәният теориясендә минем. Мин уйлыйм, менә хәзерге вакытта безнең өчен иң мөһим юнәлешләрнең берсе мәдәният. Мин аны менә шушы теориямда аңлатып сөйләргә дә тырыштым, аңлатып әйттем дә. Чөнки без менә күрәбез бүтән халыкларда да менә мәдәният аша халыкның милли үзаңын күтәрүнең иң яхшы усулларының берсе. Театрларда, мәсәлән, мин үзем шул ук әйбер инде, аларда да шушы проблема инде билгеле, аларга тамашачы китергә кирәк, тамашачы китерер өчен җиңел спектакльләр кирәк. Әмма җиттиләрдә булырга тиеш. Менә берничә шундый очрак булды бит инде, җитди генә куелган спектакльләрдә мин аларны тәнкыйтьләп яздым. Җитди спектакльләрнең тиешенчә эшләнмәве, режиссерның менә шушы теманы, тарихи темаларны бөтенләй теге аңламавы, тап бетерүе, алар мине бик борчыды. Билгеле, мин монда бу әйбер мине борчый. Менә элеккеге заманга, һаман да элеккеге заманга кайтсак инде, менә элеккеге актерларның без исемнәрен беләйдек бит инде, аларның исемнәре әле дә менә исемнәре үзләреннән алда йөри. Менә миңа театрлардагы менә күпмедер дәрәҗәдәге булай дип әйтсәм, алар үпкәләрләр инде, билгеле, монсы да тәнкыйть инде. Ничектер теге менә төссезләнү шикелле. Минем шәһәр артистның аның менә йөзе булырга тиеш, һәм шушындый шәхесләр эшләргә тиеш театрларда. Андагы теге ниндидер театр эчендәге кайбер театрлардагы менә шушындый теге конфликтлар, алар менә халыкка да чыгу, онсы бигрәк тә авыр. Ул тамашачыны тагын да читләштерә. Безнең мәдәният үстереп барырга тиеш. Менә ялгышмасам, менә шул мәдәният теориясында сез бер кызыклы чагыштыру үткәргәнсез. Сез анда мондый сүзләр язгансыз. Хәзерге вакытта сәхнәдә спектакль карау ул ребус чишү белән бер дигәнсез. Режиссерлар спектакльне куя, тамашачы нәрсә инде бу дип аптырап утыра дигәнсез. Ул менә бөтен дөньяда булган әйбер инде, хәзерге ул бездә дә бар шундый әйбер, ул шигъриятта да бар. Мин аны шагыйрьләр турында да әйтәм. Монда
каты бәрелмәскә дә тырышып карадым инде. Мин аны бер яздым да, бик нитеп инде бу кара квадрат дип язган идем мин. Менә кара квадратны ясап куйганнар да бит инде. Бүтән кеше шакката. Нәрсә ясадылар икән моны дип мәгънә табырга тырышалар шуннан. Ул кеше беренче ясаган Малевич, ул шуны беренче уйлап табуы белән мәшһүр. Мин аны аңлыйм. Әмма аның артыннан ияреп ясаган кара квадратларны мин аңламыйм. Монда да шулай. Беренче булып шушындай әйберне эшләгән кеше, ул булдырган, ярар уларны беренчесен эшләгән. Калганнар да шуңа ияреп эшли башлый. Нәрсәдер эшлиләр, менә утырасың инде, бу нәрсә дип әйтергә телисең инде дисең. Кой вакытны чыгып, менә актерны машинада тотып җилтретәсе килә башлый инде бер сәхнәгә чыгып, нәрсә әйтергә телисең соң син, үзеп кенә әйт инде дип инде. Менә карыйсың инде, менә һәрберсе менә ничектер теге шаккатризм белән шөгыльләнәләр дә. Мин аны әйтәм инде, теге булай түгел, колакны кашу дип. Менә булай итеп кашу дип инде, баш аркылы кашу дип. Менә шулай үзем әйткәнем дә бар, уң кул белән. Сол колакны кашу дип. Үзенә күрә бер замана таләбе түгел микән? Бар инде шундый бер, менә хәзер бит ул теге мәдәният та дип әйтим инде, шундый теге борылышлар белән бара бит инде дөньядагы шушындай карашлар белән. Дөньяда да бар шундый әйбер, ул теге күренеш күзәтелә дип әйтим. Ничек тә булса шаккаттырга дип, әллә нинди коточкыч әйберләр эшләп куялар бит инде сәхнәгә, бүтән кешене шаккаттырабыз дип уйлап. Әмма шунысы бар, менә тоталар да мәсәлән әйтәләр, без менә шулай уйладык, музыка җибәрделәр, мәсәлән актер чыкты да нәрсә эшлисе килә, шуны эшли, күпме кеше карап утыра, берсе дә шуны тәнкыйтьләп әйтми, әйтсәм, бу сәнгатьне аңламый, ахмак дип әйтерләр дип курка. Инде син аны репетицияләр ясап, мәгънә кертеп, аны эшләргә телисең икән, ул бит зур көч сорый. Булай җайлырак билгеле сүз дә юк. Менә эшләдең дә аттың, менә кара төскә буядың да квадратны ыргыттың. Шундый теге мода кирип киткәчтен, барысы да карыйлар да инде, берсе дә әйтәм бит менә. Акыллай бер кыяфәт белән карап утыралар, берсе эшли, калганнар карап утыралар. Һәм бөтенесе дә атый, әй, бу бөек сәнгать. Нәрсә дә ул сәнгать, менә сорап кара син ул кешеләрдән, белми ул аны. Менә театр темасына кергәнбез икән инде, әлеге тема сезгә бик якын тема шулай, бит менә соңгы елларда гына, ялгышмасам узган елны, Кореев театр сәхнәсендә сезнең пьесагыз буенча куелган Җырлап яшик дип исемләнгән спектакль дөнья күрде шулай, бит менә хәзерге вакытта без кайбер мизгелләрне экраннарда да күрәбез. Театр дөньясында менә шундый бер әйбер бар, гадәттә автор белән режиссерның фикерләре туры килмәскә мөмкин. Менә нәтиҗәсен ничек кабул иттегез? Нәтиҗәсен мин моны инде бер әйткәндә идем, режиссер Ринат Аюпов, аңа зур рәхмәт, форсаттан файдаланып тәкъдим иткән өчен. Һәм мин аның беренчесен шун дөресен әйткәндә карый да алмадым. Менә ул шул кадәр теге, менә мин үзем язган әсәрләрендә кайсы вакытны куя алмыйм, бераз вакыт узгач кына кабул итә алмыйм. Юк, мин бер генә репетицияны күрдем, берсен генә репетицияләрне мин күрмәдем. Режиссер белән бергәләп анда версияләр язылды, 4-5 версия яздым инде мин аның искәрмәләрен алып, исәпкә алып дип әйтик инде. Режиссер карашы бит инде менә, режиссер карашы кертелә спектакльгә. Кайбер әйбере белән билгеле, риза булмаска да мөмкинсең. Әмма хәзерге вакытта, мәсәлән, мин аны карыйм, мин ничектер күндем, ияләштем дип әйтүем инде. Кабул иттегез димәгәйме? Миңа кызык һәм артистларга да шулай ук рәхмәтле. Әмма бүгенге көндә бу юнәлештә эшләр алып барасызмы? Башыгыздан да ниндидер яңа уйлар, идеялар йөриме? Минем башта бик күп идеялар бар. Һәр вакытта да мин теге тәкъдим иткәнем бар. Минем бер пьесам Яңа татар пьесасында да җиңгән иде әле 16-нчы елда. Мин анда тәкъдим иткәнем бар. Мин әлегә кабул ителү юк. Кабул ителү булмагач, теге өстәлгә бик язасы да килми. Мин мондый әдәби әсәрләр язам, хикәяләр. Мин аны аңлыйм да һәм теге тәнкыйтьләмим дә, чөнки режиссер да ул елына ничә спектакль чыгара ала. Аның да бит инде үзе теләгәнне чыгарасы килә. Шулай була инде. Теге актив иҗат итүчеләре, кешеләр күп, язучылар күп, классика күп. Хәзер әдәби әсәрләрне кую модада, әле аларга ошау, аларның үзләренең күңелләренә охшаган материал да кирәк бит әле.
әле ниндидер таләпләр дә бар, аларга ниндидер темаларга куярга дигән шулай бит. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә теләсә кайсы иҗатчыга шулай дип әйтә алам. Яхшы бер язасың икән, барыбер аның куелырга шансы бар. Бер нәрсә дә язмыйча тәнкыйть итеп утырасың икән, билгеле куелмыйсың. Рәмис әфәнде, менә ни кызганыч инде тапшырыбыз да ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт бүген безгә кунакка килгәнегез өчен. Без инде алга таба да барлык эшләрегездә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Каләмегез һәр вакыттагыча үткән булсын, йөрәгегез батыр булсын. Бар тик уңышлар гына телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт барыгызга да. Сау булышабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.